Хәерле сәгатьтә эфирда Ишембай яңалыктары, студияла Алина Садридинова. Иң тәүдә сыгарылыштың төп темалары турында. Күренекле шагыйрь Якуб Кулмыйдың тууына быел 100 ел тулды. Тормышта кәрәкле төрле эшсе һөнәрләрен әҙерләп сыгарган Ишембай һөнәри колледжы ошо көндәрдә 35 еллык юбилейын билдәләне. Күренекле шагыйрь Якуб Кулмыйдың тууына быел 100 ел тулды. Бөек Ватан һугышын үткән яугир шагыйрь Якуб Кулмыйдың тууына 100 ел тулу уңайыннан әдиптең якташтары хәтер һәм кадер кисәһе оештырды. Ишембай районы Канакай авылында узгарылган сарала Башкортостандың Язучылар союзы агзалары ла катнашты. Хәтер кисәһе тураһында тулырак артабан. Күркәм дата уңайынан Якуб Кулмыйдың исемен мәңгеләштерү буенча республикала бихисап саралар оештырылды. Әдиптең иҗат һәм тормыш юлына бәйле күргәзмәләр, шигъри бәйгеләр узгарыла. 100 ел тулу айканлы шагыйрьдең туган ягы Канакай авылында хәтер кисәһе оештырылды. Сара күренекле шагыйрьдең истәлегенә мемориаль тактаташ асудан башланды. Шулай ук Якуб Кулмый исемендәге Канакай урта дөйем белем бирү мәктәбендә шагыйрьдең алтын фонды урын алды. Мәктәп укучылары килгән кунакларны шагыйрьдең тормышы һәм иҗады менән якындан таныштырды. Якуб Кулмый бабайбыз менән Фатима инәйбез өлгүле ата-әсәләрдә булдылар. Өс бала үстереп, шәхестәр тәрбияләнделәр. Шулай ук йыелучылар шагыйрь һәм фронтовиктың яшәгән йортын да күреп сыктылар. Артабан Сара Канакай авылы мәдәният йортында дәвам итте. Бында елдарда калган йырдар исемле хәтер һәм кадер кисәһе үтте. Сарала хакимият вәкилләре, Башкортостан Язучылар союзы рәисе Зәки Әлибаев, халык язучысы, Башкортостан һәм Рәсәй Язучылар союзы агзаһы, Ишембай калаһы һәм районының почетлы гражданины Нугман Мусин, Рәсәй Федерацияһының һәм Башкортостан Республикаһының атказанган мәдәният хезмәткәре Салават Юлаев ордены кавалеры, Кала райондың почетлы гражданины Мәрьям Султанова, күренекле шагыйрә Әнисә Таһирова, күренекле язучы, сатирик, шагыйрь һәм публицист, Рәсәй һәм Башкортостан Язучылар союзы агзаһы Марсель Сәлимов, шулай ук шагыйрьдең якындары һәм тугандары йыелды. Билдәле якташыбыз, талантлы шагыйрь һәм журналист Якуб Кулмыйдың 100 еллыгы менән йыелучыларны хакимият башлыгы Марат Гайсин тәбрикләне. Язучының әсәрләре китапхана кәштәләрендә лаеклы урын алып торһа, иҗади мирасы Кала район мәктәпләрендә яратып өйрәнелә. Көрәш үрнәге өлгеһе булып торган Якуб Хәйрулла улының әсәрләре мәңге юелмас. Уның иҗады халык күңелендә озак хакланыр тине Марат Хөсәен улы үз сыгышында. Артабан сәхнә түренә шагыйрьдең иҗатташ дуслары, якындары һәм тугандары күтәрелде. Уларның һәр береһе Якуб Кулмыйдың иҗадына тукталып, үзләренең күргәннәре һәм белгәннәре хакында һөйләне. Филология фәннәре кандидаты, Башкортостан Язучылар союзы рәисе Зәки Әлибаев үткәрелгән сараның мөһимлеген югары баһаланы. Бүген инде матур итеп Ишембай районы Канакай авылында Якуб Кулмыйдың кендек каны тапкан авылда инде зур итеп шагыйрьдән 100 еллыгы билдәләнделәр. Бу бигрәк тә үзенчәлекле, чөнки лирик шагыйрь, ул фронтовик шагыйрь. Менә ул инде хөкүмәт тарафынан ябай гына әйтеп түгел, зур байрам итеп үткәреләсәк. Әле менә Канакайда бал байрамдан һуң инде мотлак рәвештә бөтен Ишембайлыларда, шулай ук Юрматы еренең барлык кешеләре инде 22 октябрь Өфө калаһына сакырып калабыз. Тап ошо кисәлә Якуб Кулмыйга арналган кисәлә, уның 200-дән артыграк йырдары бар бит, иң шәп йырдары, уның шигырьләреннән төзелгән матур композиция күрһәтеләсәк. Ул гына ла түгел инде, китап нәшрияты уның китабын әзерләгән, шулай китап выставкаһы буласак. Бик кызыклы, үзенчәлекле, чөнки бу кисәлә мотлак рәвештә шагыйрьнең тугандары белән бергә инде Зәйтүнә, уның кызы Зәйтүнә Якуб кызы катнашачак. Якуб Кулмыйдың иҗатташ дуслары, якташтары уны зурлап искә алды. Якуб агай менән бик дуҫ инек, ватандаш, иҗатташ, сәнәтташ. Мин Башкортстан кызында эшләгәндә лә ул яшь килеп йөри торгайны. Унан һуң мин телевидениела эшләгәндә бигрәк тә яшь осраша инек, чөнки ул радиола, мин телевидениела. Унан һуң икебезнең дә сәнәттар язуыбыз безне бик берләштерде, дуслаштырды. Белеүгезә, сәнәттар бик катмарлы жанр. Уны һәрбер, дөресен генә әйткәндә, һәрбер шагыйрь яза алмай. Якуб агай сәнәттәрнең остаһы иде. Мин аны бик һагынып, бик хокланып искә алам, чөнки уртаклыгыбыз бик күп иде. Бүген шул тиклем рәхмәтлемен якташтарыма. Бердән мин яза булһа ла күреп калдым.
барыһында дигәндәй. Икенченән олардың менә шундай әдәбиятта һаман да югары рухты һаклаудары, олы язучыны, олы шагыйрьне хөрмәт итүләре мине бик нык куандыра. Канакай авылында шагыйрьдең исемен мәңгеләштерү буенча күп эшләр башкарыла. Белем бирү усагында уның иҗадына зур игътибар бүленә. Мәктәбебезгә уның исеме бирелде һәм тақтатас қойылды. Күп тә үтмәй инде Кабин музейде музей итеп оештырдык коллектив менән һәм бүгенге көндә безнең мәктәбебездә уның максатын нурлап Якуб Колмой һәйкәле тора. Сара Якуб Колмойдың язылган шигырьләре уның һүзләренә язылган йырлар менән үрелеп барды. Алина Садриддинова, Илназ Биккужин, яңалыктар сыгарылышы. Тормышта кәрәкле төрле эшсе һөнәрләрен әзерләп сыгарган Ишембай һөнәри колледжы ошы көндәрдә 35 еллык юбилейын билдәләне. Ошы ел дәверендә уку йорты 8000дән ашыу кала оешмаларына кәрәкле югары квалификациялы белгечләрне әзерләп сыгарды. 35 ел эсендә тормышка ашырылган максаттар, өлгәшелгән уңыштар колледждың алыс үткәннәренә байкау яһап, матур бүгенгеһен һәм якты киләсәген күз аларга ярдәм итә. Юбилей сараһы калабызның Яшьтәр һарайында үтте. Был хакта киләһе язмала. Ишембай һөнәри колледжы директоры Таһир Сатлыков әйтүенчә, уку йортын тамамлаган белгечләргә бүген ихтыяҗ зур. Чөнки иретеп ябештерүче, автоматика һәм контроль үлчәү приборлары слесарьлары, кондитер һәм башка һөнәр белгечләре бар җирдә лә кәрәк. Улар тәгаен эшендә таба. Наш Ишембайский профессиональный колледж выпускает. Ишембай һөнәри колледжы квалификациялы белгечләр әзерләй. Бүген ул барлыгы 13 юнәлеш буенча үз эшенең осталарын әзерләүче уку йорты. Кулдарына диплом алган яшь белгечләргә эшкә урынлашу мәсьәләһе лә хәл ителә. Безнең студентлар кала, район, республика, Рәсәй кимәлендә тырышып эшләп йөриләр. Хатта Сербия республикаһында ла хезмәт итүчеләр бар. Был уку йортында белем алучы барлык егет-кызларның укуын тиешле кимәлдә оештыруга уку йортының җитәкчелеге, укытучылар күп көс һала. Юбилей тантанаһында югары белемле, ыңгай карашлы һөнәри белем бирү колледжында озак һәм лаеклы хезмәт иткәннәргә мактау кагыйлары тапшырылды. Ишембай һөнәри колледжы директоры иһә уку йортлары арасында үткән социаль, икътисади һәм профсоюзлар ярышында уңышлы катнашып, ел директоры номинациясында еңеп чыгу айканлы ел директоры кубогы һәм дипломы менән бүләкләнде. Хакимият башлыгының социаль һораулары буенча урынбасары вазифаһын вакытлыса башкаручы Илнур Мөхьянов Ишембай һөнәри колледжының 35 еллык юбилее уңаеннан котлау сәламнәрен yetkirdi. Белем бирү учреждениеһенең эшләү дәверендә тупланган бердәм коллективка киләсәктә лә талапсан булып калуларын, куелган максаттарына һәр вакыт ирешүләрен теләне. Колледжның юбилее уңаеннан һәр сыгыш яһаучы телмәреннән йылы теләктәр яңгыраны. Һәр сыгыш дәртле йыр биюләр менән үрелеп барды. Алина Садриддинова, Илназ Биккужин, яңалыктар сыгарылышы. Яңалыктар сыгарылышы ошоның менән тамам. Безнең иҗади төркем һеҙҙең менән киләһе очрашкандарга тиклем хушлаша. Һау булыгыз. Иван-чай из Южного Урала. Здоровье тела и крепость духа. Деды знали, что пить. Я предпочитаю наши традиции Иван-чай из Южного Урала. Делай бизнес OfficeMag. В гипермаркетах OfficeMag выгодные решения для бизнеса. Бумага OfficeMag от 205 рублей 79 копеек. Калькулятор став 333 рубля. Экономьте с OfficeMag.